Көрсәтмеше қалған көз яшьләрем күңелемдә күптән диңгездер. Бер уй белән җиңдем авырлыкны. Барысында Худай тигезләр. Бу тормышның кайгылары таудай, шатлыклары ушка сыярлык. Куанычлар күпме булды икән? Шин бәхетне күреп тыярлык. Ике йөзлеләрнең дәшмәүләре. Кишлерәк ул усал сүзләрдән. Гаепләмә, күңелең йомшак дип. Мин үзгәрмәм инде, үзгәрмәм. Тауга менгән саен уфуклар киң. Күк белән җир тоташ бер рәшә. Тәүбә кылып, тагын гынах кылам. Ялгыш хаклык бара янәшә. Күрсәтмичә калган күз яшьләрем күңелемдә күптән тиңгездер. Кумташ түгел, күңел ярларымла. Йырылырлар инде тиздән.